Саба Лукнары телевидениесінің жымғатын шығарылышын сіздің құтлау хатларыңыздан сілген жырлы бүләк тапшырылу белән дәвам итәбез. Тимершык авылында гомер итүче Язилә Мәхсүм кызы белән Васил Нурахмәт улы Нурахмәтовларның бергә гомер итүләренә 50 ел дип язылган безнең тәүге хатыбызда. Иң кадерле кешеләребезне алтын туйлары белән котлыйбыз дип язалар аларның балалары. Хөрмәтле юбилярлар, сезне бу минутларда зәңгәр экраннар каршында якынрак көтәбез. 5 балага гомер биреп, тал бишектә тибрәтеп үстергән, кичкенәдән барыбызның да күңеленә иман нуры иңдергән, йөрәк җылысын тигез бүлеп, бүгенге көндә дә безне җылытып яшәүче кадерле әтиебез Васил белән әниебез Язилә. Без сезне алтын туегыз белән котлыйбыз. Кайгы-хәсрәт күрми, күңел тынычлыгы белән яшәргә язсын үзегезгә. Дөньяга килгән мизгеленнән алып, инде үзең буйга үсеп, гаилә корып балалар үстерсәң дә, синең өчен балам дип өзелеп торучы газиз кешеләрең янәшәңдә булудан да олы бәхет юктыр. Кадерле әтиебез, әниебез, Ходай сезне рәхмәтеннән ташламасын. Безне назлап үстергән кулларыгыз бер кайчан да сызламасын. Без балаларыгызның, оныкларыгызның игелегенә куанып, ныклы саулык белән тигезлектә гомер кичерегез. Рәхмәт сезгә барысы өчен дә. Сирәк кеше өлешенә тия гомер буе булу бер бөтен, бер-береңнең аклап өметен. Дөнья малы алыштыра алмый язмыш язган җаннар берлеген. Алар икәү 50 ел буена тормыш иткән күреп төрлесен. 2 ул, 3 кыз сөю агачыннан өзелеп төшкән алма шикелле. Тармакланган нәсел җебен барлап, кадерләнеп яшәү күңелле. Узган еллар гомер тауның башы. Алтын туйлар бәхет тәхетен. Каршылагыз бриллиант туегызны, югалтмыйча шушы бәхетне. Сез булганга без бәхетле, нигезебез нурлы, сөйкемле. Адашканда һәр чак юл күрсәтеп, яктыртучы йолдыз шикелле. Авырлыклар туса бу тормышта, киңәш сорап сезгә киләбез. Сездән күргән изгелекләр өчен рәхмәт әйтеп башны иябез. Алдагы гомер елларыгызны да тигезлектә, муллыкта кадерле, хөрмәтле кешеләр булып яшәп үткәрегез. Әби-бабайлар тергезгән, сез саклап торган, без тәгәрәп үскән нигезебез һәр вакыт гөрләп торсын. Бәйрәмегез котлы, килер еллар шатлык куанычларга мул булсын. Ходай сезне сәламәтлектән аермасын. Күңел тынычлыгы белән якты дөньяның бар рәхәтен дә күреп, безне сөендереп яшәргә ясын идәле сезгә, иң кадерле газиз кешеләребез. Иң изге теләкләр белән балаларыгыз Рәсүлә, Рафил белән Илмира, Алмазия белән Нияз, Ләйлә белән Наил, Марсель белән Ләйсән, оныкларыгыз Ландыш, Лилия, Булат, Зөләйха, Илхам, Шуфан, Алия һәм Нурсил дигелгән котлауда. Хөрмәтле Язилә апа һәм Васил абый, сезне чын күңелдән алтын туегыз белән тәбрик итәбез һәм алга табадан сау-сәламәт булып, бик күп еллар әле бергә тигезлектә матур итеп тату гомер кичерүегезне теләп калабыз. Yazlar beyler, küzüler, kışlar, mizgiller kedekkine, uzalarda giderler şul, diyarı berbersine. Eligine kirgen idik, şav şeşekli yazlarda, şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Eligine kirgen idik, şav şeşekli yazlarda, şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Öldürdüler almalarım, koyula salkın jirige. Tutup alasılar kile, irterek diye. Eligine kirgen idik, şav şeşekli yazlarla, şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Eligine kirgen idik, şav şeşekli yazlarla, şul şeşekler koyarada, eğlendiler almağa. Alfred Gençevetip Alşayski, Tataristan'ın ot kızının artisti. Yaş yigitimiz, talantlı yaklaşıyoruz. İlfat Çayıkov, Marat Şöhretdinov, Arsen Karimov,
Egereşken almalarga Kübelekte kar yava Ey gönürüm nişleven bu Aşıgasın paylarga Eligine kirgen idik Şavşa şekli yazlarga Şulşa şeklir koyarada Eğlendiler almağa Eligine kirgen idim Şavşa şekli yazlarga Şulşa şeklir koyarada Eğlendiler almağa Şulşa şeklir koyarada Eğlendiler almağa Sana Россия bunlara именно rahmetleriniz durursa. Devam etamiz. Şamardanda g'amir etuvchi Foyagil Abdulkarim qizi bilan Raif G'azizjon uli Zakirjonovlarning oltin to'ylari. Qadrlilarimizni bayramlari bilan qutlaymiz deb yozalar yubilerlarning bolalari. Әти белән әниебез бик матур гомер юлы узалар. Безнең әтиебез ветеран көрәшче, бик күп тапкырлар сабан туй батыры булган кеше. 50 ел көрәшкән әтиебез бүгенге көндә дә күңел көрлеген саклап, әниебез белән тыныч кына бер-берсен хөрмәт итеп яшиләр. Алтын туйыгыз белән котлап, әткәй, әнкәй сезгә дәшәбез. Һәр шулай безгә үрнәк булып, пар канатлар булып яшәгез. Безне кеше итү өчен китте бөтен көчегез, шуңа да сез безнең өчен алтынга тиң кешесез. Бездән, оныклардан алтын туйга теләкләр, ел артыннан еллар артсын, картаймасын йөрәкләр. Кадерле әниебез һәм кадерле әтиебез, сезне чын күңелдән алтын туйыгыз белән котлыйбыз. Сәламәтлекнең ныгын, гомернең озынын, бәхетнең чиксезен генә юллыйбыз. Сез никахка кергән көннән бирле 50 ел гомер үтеп киткән. Шушы көннән бирле күпме юллар үттегез дә, күпме сулар кичтегез, күпме сөйнешләр кичердегез. Бер-берегезгә терәк һәм кирәк булып, кайгысын да, шатлыгын да, газабын да уртаклашып, җан җылысын тоеп гомер кичердегез. Безне зур тормыш юлына чыгардыгыз. Без тормышта үз урыныбызны табып, балалар үстерәбез. Тормышта безгә яшәү өлгесе булдыгыз. Безнең игелекләрне күреп, оныклар сөеп, саулык, сәламәтлек, күңел тынычлыгы белән бер-берегезгә терәк булып, бик күп еллар яшәргә язсын сезгә. Һәр чак шулай гүзәл парлар булып, җитәкләшеп тормыш көтегез, шатлык борчуларны тигез бүлеп, гомер юлын бергә үтегез. Алтын туйдан соң да дөнья бетмәй, алда әле күпме сынаулар, бриллиант туйларны да сезгә телик, насыйп булсын безнең юраулар. Кадерлеләребез, алдагы гомер елларыгызны да рәхәттә яшәп үткәрегез. Ходай сезне тигезлектән аермасын, безгә үзегезнең киңәшләрегезне биреп, тормышыбызга куанып, хөрмәтле кешеләр булып яшәгез әле. Без балалар сезнең гөлегез, әти-әни сезгә дәшәбез, кайгы күрми безне шатландырып, озын-озак еллар яшәгез. Кояш кебек җылы сибәсез сез, йолдыз булып нурлар чәчәсез, тормыш юлыбызда маяк булып күңел уфыгына күчәсез. Бәхет таңы көлеп каршыласын, шат елмайсын һәр чак йөзегез. Тигез яшәп, тигез картайыгыз, тик муллыкта үтсен көнегез. Зур хөрмәт белән улыгыз Рәшид белән Фәридә, кызларыгыз Нәргизә белән Илдар, Асия белән Илдар, оныкларыгыз Әминә, Мәдинә, Диләрә, Әмир, Йосыф, Ильяс, Идрис, бу теләкләргә барлык туганнар да кушыла. Фоягил апа һәм Раиф абый, сезне дә ихластан алтын туйыгыз белән тәбрик итәбез. Бер-берегезнең кадерен белеп, балаларыгызга игелекле булып һәм балаларыгыздан игелек, хөрмәт, шәфкать тоеп, алга таба да тигезлектә тату гомер кичерегез. Senin bilen birge kumuldu
erteler aşağı birge uttik ni kursek de kurduk birgelep yazlar şeyler işimiz bizning küzümüzge kirdik birgelep ikav birge günne baxtlibiz ikav birge günne baxtli sening bilan günne sening bilan bu dunyoda topdim baxtni Atlığı haman ikev birge bulayıq isen çağında Qarşı qalıyıq, birge qarşı qalıyıq Ömürlərinin sunğu dağında İkev birge günne bəxtlibiz İkev birge günne bəxtli Sening bilan günne sening bilan bu dunyoda topdim baxtni İkev birge günne baxtlibiz İkev birge günne baxtli Sening bilan günne sening bilan bu dunyoda topdim baxtni Sening bilan günne sening bilan bu dunyoda topdim baxtni bu dunyoda topdim baxtni bu dunyoda topdim baxtni Хәзер укыячак хатыбызны без Теләче районыннан алдык. Хөрмәтле Сабад Лукыннары телерадио компаниясендә эшләүчеләр, хат язуыбызның төп сәбәбе 1 ноябрьдә безнең өчен бик тә кадерле булган кешебез, әниебез Нәбиуллина Наҗия Нәҗип кызының туган көне булды. Аңа 55 яшь тулды. Алтын сары яфраклы күзләргә ям өстәргә теләгәндәй, табигатьнең шушы мизгелендә 55 ел элек дөньяга килеп, син барлык туганнарыңны сөендергәнсең. Бүген дә син, кадерле кешебез, үзеңнең тирә-ягыңдагы кешеләргә шатлык өләшәсең. Олысына да кешесенә дә син кешелекле һәм игелекле, абруйлы киңәшче, шуңа күрә дә үзең олы ихтирам казангансың. Әниебез, син бүген яраткан балаларыңның таянычы, кадерлесе, туганнарыңның хөрмәтле үрнәк өлгесе. Бер вакытта да кешеләрне ярдәмсез, үтенечләрне җавапсыз калдырмаганга күрә сине кояш белән тиңлисебез килә. Чынлап та, сиңа күтәрелеп караган һәр кеше синең йөзеңнән нур, күңелеңнән җылылык, киңәшләреңнән файда ала. Син бүгенге көндә хөрмәтле, кадерле кешегә әверелгәнсең. Кадерле әниебез, сине юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Син безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Әни, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, әтиебез Хәлил белән бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Килер көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен, гел шулай көләч һәм ягымлы бул. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Әнкәй диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлама әле картаям диеп, шат көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Котлы булсын әни туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен дә. Иң изге теләкләр белән кызың Резида, кияүең Марат, улың Рөстәм, киленең Айгел, оныкларың Самирә, Айрат, Илдар, Камилә. Шулай ук бу теләкләргә әтиебез Хәлил һәм барча туганнарың да кушыла бәйлә котлауда. Нәбиуллина Наҗия Нәҗип кызын бездә ихластан зур 55 яшьлек юбилее белән котлыйбыз.
Hürmetli Naciye apam, bäxetli bulağız, alğa tabada, begizlikten balalarımızın en kadirli gaziz kişisi bulup yaşayız. Bizning qoqtog'ina ani uylanasındır indi Barışılasındır indi sin Uvanasındır indi Ezdiyip şatlandın da sin Ezdiyip sağışlandın Bedeni gümrüğüne eni Sin bizge bağışladın Ezdiyip şatlandın da sin Ezdiyip sağışlandın Bedeni gümrüğüne eni Sin bizge bağışladın İkiyesidir indi sin, iyi anasındır indi Tünlerinde bizne uyla, uyanasındır indi Sin yıldızlarının yaklısı, güllerinin hoş islesi Yok şu sinen tüsülüsü Sin yıldızlarının yaktısı Güllerinin hoş islesi Heybeten iler küplev Yok şu sinen tüsülüsü Bizge sizdirmişegine Yılap olasın indi Gitken sayın bizge bäxit Yurap olasın indi Az indi o seni sima Rahmetler eytügine Sin bitene Bizning işin birgine birovgine Ezdiyip şatlandın nasin Ezdiyip sağışlandın Öttünü gümrüğüne eni Sin bizge bağışladın Az indi o seni sima Rahmetler eytügine Sin bitene bizning işin birgine birovgine Sin bitene bizning işin birgine birovgine Sin bitene bizning işin birgine birovgine
Hürmetli televizor qarawçılarыбыз, Sabahlı Qumları televideniyasının jırlı бүләк тапшыруына алдағы көннәрдә дә сездән котлау хатлары көтеп калабыз. Языгыз, якыннарыгызның бәйрәмнәрен бергә уртаклашып бәйрәм итик. Бүгенгә инде без сезнең белән саубуллашабыз. Сезне чын күңелдән халыклар бердәмлеге көне белән котлыйбыз. Тыныч, матур тормышта телебезне, динебезне саклап гомер итик. Сау булыгыз.